13.830 дәне Нурлатлар агымдагы елның 1-6 аенда шул кадәр газета журналлар яздырган. Шуның 5300дән артыгы Дуслык, Дружба, Туслах район газетасы өлешенә туры килә. Ташламалы язылу 20 апрельдән башлап ай биткәнчегә кадәр барачак. Барлык басмалар 20-30%ка арзанрак булачак. Дуслык, Дружба, Туслах газетасы да шушы исемлеккә керә. Тоже входит в это число. Агымдагы елда районка үз укучыларын күп яңалыклар белән сөендерде. Шуларга өстәп, алдагы 10 көндә аны түбән бәягә яздырып калып булачак, ягъни 658 сумга. Альтернатив абунә суммасы 480. Дуслык, Дружба, Туслах район газетасына 2020 елның 2нче яртыйлыгына абунә кампаниясын башлап җибәрдек. Кызганычка каршы бу ел авыррак шартларда бара, нурлатлыларның күбесе идә утырырга мәҗбүр. Әмма шуңа да карамастан кайбер нурлатлылар дуслыкка язылырга өлгерделәр инде. Алга таба да түгәрә абунәчеләребез безне сайлап, безнең белән калырлар, газетага бу елда язылырлар дип уйлыйбыз. Моның өчен без үзебезнең абунә кампаниясына планны төзедек. План буенча бик күп нәрсәләр планлаштырылган. Укучылар өчен төрле конкурслар, акцияларда булачак, призлы декадалар үткәреләчәк. Редакциядә шулай ук абунәче көннәре дә планлаштырабыз. 2нче яртыеллыкта район газетасы 24 битлек булып чыгачак. Мин Дуслык газетасына яшь шактан бери язып кирәм, анда һәр вакыт яңа иң дөрес информация кирә. Шуның өчен авыл башлыгы буларак һәрбер яшәүчене чакырам. Алар язылалар. Без дә күбесенчә Дуслык, Дружба, Туслак газеталарын язылабыз. Район газетасын biz яратып укыйбыз. Без менә уже 43 ел торабыз монда Нурлатта. 43 ел буена гел алып торабыз. Бер елында бер айны да калдырганыбыз юк. Бик ошай. Вакытлы матбугатны өйдә генә укып булган кебек, аны яздыру өчен дә хәзер бу сагадан атлап чыгасы түгел. Коронавируска бәйле вәзгыять вакытында моны онлайн башкарып була. Можете подписаться. Газета журналларга дәүләт хезмәтләре порталындагы абунә сәхифәсенә кирип язылып була. Шулай ук Россия почтасының рәсми сайтында да кирәкле басмаларны сайлап, банк картасы ярдәмендә түләп язылырга мөмкин. Оплачивайте с помощью карточки.